Хытай Көнбайыштың санкцияларына карамайынса Рәсәй менән эшлекле бәйләнештәрне өҙмәясәк. Ике як логистика, акса әйләнеше, сауда каналдарында барлыкка килгән мәсьәләләрне хәл итү юлдарын барлай. Хезмәттәшлек Рәсәй SWIFT системаһынан ситләтелгән осракта ла зур югалтуларга юл куймау юнәлешендә алып барыла. Был яһәттән яктарның үз башлангычлары ла бар. Монополияга каршы федераль көрәш хезмәте Торлак базарында хактарды көйләү максатында ире төзелеш компанияларына хаттар ебәрде. Күрһәтелгән нормаларны инкар иткән компанияларга төбәк власы органнары арттырылган тарифтар индерергә юл куймаясак. Предприятиеләрнең өзлексез эшмәкәрлеген тәэмин итү өчен дәүләт һәр яклапта ярдәм күрһәтәсәк. Заводтар үз йөкләмәләрен тулыһынча үтәясәк. Коронавирус көчле булган осырда дәүләт бизнеска ярдәм күрһәтте. Был юлы ла производство туктау хәвефе янаган предприятиеләр тиз ярдәмгә дәгъва итә ала.